Şolı telekanalında яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Bütün motorlukны ямсызлады. Ремонт булмаганда шикелле, яңа гына төзекләндерелгән җир-асты кишүе түбәсеннән су ага. Кораклар суд алдында җавап тутачак КАМАЗ милкен сатып байырга җыенган төркем кулга алынды. Бер сорауда җавапсыз калмады. Журналистларны һәм шәһәрдәшләрне борчыган сорауларга прокурор җавап бирде. Акча җыямда өйләнәм киләсе елга. Татарстанда буйдак ирләрнең сонын алалар ни өчен хәбәрчебез белеште. Шаллы яшьләрен гармунда уйнарга, юн өрләргә чәкчәк пешерергә өйрәттеләр. Чәкчәк бәйрәмендә Гүзәл Шихапова булып кайтты. Ремонт өчен күпме акча түктеләр, өстән су ага. Безнең редакциянең Койнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип шылтыратты. Сүз медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кишүе турында бара. Биредә капиталь төзекләндерү 3 айга сузылды. Моның өчен 5 миллион сум акча тотылды. Тик эшләрнең сыйфаты гына канәгатьләндерми. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Ремонт булмаганда шикелле, Гөлсинә Гыймадиева шулай ди. Шәһәрдәшкә көн саен медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кишүе аша үтеп йөрергә туры килә. Җир асты кишүен төзекләндерү әле 1 айлык кына төгәлләнде. Тик бүген инде ул шактый ямсыз хәлдә. Шундый мотор итеп ясалган стеналарга түшәмнән су ага. Bütün motorlukны ямсызлады. Крышасын надо было починить, надо üstünü tübesin yabarga кирәк. Кишүе аша үтеп йөрүче шәһәрдәшләрне дә эшләрнең сыйфаты канәгатьләндерми. Качество очень плохое. Сыйфат бик начар, миңа бер дә ошамый. Барган вакытта өстеңә су тамып тора бит. Мне нравится, что с ним сейчас. Кишүне кешеләр дә боза, стеналарга язып рәсем ясап бетерделәр. Ремонтның узакламый изе дә калмаячак. Сейчас вот бесполезно. Хәзер бирдә ни дә булса эшләүнең файдасы юк, төзүчләрнең гаебе юк монда. Без капиталь төзекләндерелгән икенче җир асты кишүенә, мәктәп тукталышына бардык. Бирдә барысы да яхшы, түшәмдә ярыклар да юк, стеналар да чиста. Пока все красиво, ярко. Барысы да мотор, миңа шәһәрнең бер стильдә булуы ошый. Архитектура әлбәттә бер төрле, әмма якты төсләргә буяулары әйбәт. Медицина шәһәрчегендәге җир асты кишүен ремонтлау өчен 5 миллион сум акча тотылды. Әле эшләр төгәлләнмәгән. Подрядчы оешма прораба сүзләренә караганда проблема күптәнге. Су элек тә аккан. Кишүне сыйфатлы итеп ясау өчен акча җитмәде дип прораб. Мы производим внутренние работы. Без кишүнең эчендәге эшләрне башкарабыз. Гидроизоляция кебек эшләр безнең җаваплыкта түгел. Анда бит асфальт катламын алырга кирәк. Бу исә безгә кагылмый. Дорожное покрытие. Прораб шандыруынча шушы көннәрдә су агуның сәбәпләрен ачыклау максатыннан комиссия төзеләчәк. Тик барыбер хаталарны киләсе елга гына төзәтәчәкләр. Әлегә исә шәһәрдәшләргә уңайсызлыклар кичерергә туры киләчәк. Ләйсән Ханова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. КАМАЗдан күп миллионлы товарлар урлап сату белән шөгыльләнүче төркем ачыкланды. 7 кешене 15 октябрьдә кулга алдылар. Ел ярым вакыт эчендә алар тапшырулар тартмасы өчен комплектлаучы детальләр, хәтта кыйммәтле документлар урлап сатканнар. Ну, чертежи достоверные, оригинал. Да? Не с интернета, ничего. Оригинал. Но он говорил 3. Что, 3? И Да. торг неуместен, что ли? Потому что таких вы не найдете нигде. Әлеге оператив кадрларда җинаять төркеменең лидеры КАМАЗ йөк машиналарының запас частьләре сызымнарын сатарга тырыша. Предприятиегә 150 миллион сум күләмендә зыян салынды. В числе задержанных оказались как сотрудники завода. Тоткарланучылар арасында КАМАЗ предприятиесе хезмәткәрләре һәм шолының оешкан төркем вәкилләре. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Признаком состава преступлений. Сорауларга шәһәр прокуроры җавап бирде. Александр Евграфов шәһәрдәшләр арасында актуаль булган күп кенә вакыйгаларга карата профессиональ күзлектән чыгып үз фикерен белдерде. Журналистлар тарафыннан бирелгән бер сорауда җавапсыз калмады. Журналистларны һәм күп кенә шәһәрдәшләрне финанс пирамидалары темасы борчый. Бүген прокуратурада барлыгы 7 җинаять эше карала. Мошенниклар 1000 ярымга якын шәһәрдәшне алдаган, үзләренең керемнәрен арттыру нияте белән Наследие саклык компаниясына акча салып ялгышкан шәһәрдәшләрнең проблемасы күпләр өчен таныш. Если люди заявят этому конкурсу, Әгәр шәһәрдәшләр хукук сакчыларына мөрәҗәгать итсә, берни дә югалтмый, курыкмаска кирәк. Күбрәк кеше белгән саен ялганчыларның ятмәсенә эләгү мөмкинлеге азрак. Наследие оешмасы буенча тикшерү эше бара. Журналистларны юллардагы ясалма калкулыкларның дәүләт стандартларына туры килү-килмәү темасы да кызыксындырды.
Они в данном случае Hareket etüsizligine beyli rewişde halkılıklar goz taleplerine turu kilmi, ama prokuratura tarafından tiyişli organlara karata şoralar körüleşek. Yollarga hizmet көрсөтүүчү uyuşmalar halkılıklarını tiyişli helge kitirirge tiyiş. Prokuraturaga şäherdeşlerden köbüsü turak kommunal hujalygy hem sud pristavlary işçenligi boýunça şikayet bildirip garizalar yaza. Aleksandr Yevgrafov sud pristavlaryň düşman etip körmeske çağırdy, emma hoýşakda döwlet hizmetkerleriniň de zakon buzuw işraklary küzetile. к сожалению, часто мы и ругаем судебных приставов за их Kızganyç hem prokuratura hizmetkerleri özleri yok sud pristavlaryň zakonsuz rewişde kılgan gamallary üçin rizasızlyk bildire. Bu işrakta sud pristavlaryna karata disiplinar çaralar körüle. Isigizde bolsa uzgan ýolda şähsi maksatlarda wekaletlerinden kullangan üçin jinayet işi de kozgatylgan idi. Prokuror jurnalistlar bilen munday açykdan açyk süýleşүүлäriniň az boluwyny belgilep ütdi. Kileçekde bu halny düzeltirge kerek diýip bildirdi ol. Güzel Şyhapowa, Konstantin Velichko, Dmitry Racheyev, Ýangalyklar. Näni şäherdeşibizni Italiýada ýaşaýşy goýla ullyk kaldy. Bugün hakimiýetde ötken matbuat konferensiýasynda opeka hem popечительlik bölegi başlygy şulay diýip bildirdi. Roza Gerner aýtýança boladan 12 tapkır Rossiýaly otanalar baş tartkan bolgan. Häzir ol şet ilde ýaşaýjak. Bugunga ise opeka hem popечительlik böleginde 230dan ortak bola esepde tura. Şunысы bar soňky arada köp bolaly goýlerde terbiýelenýüşi bolalar orasynda yetimler orta. Olarny otanaly ýetүү gotlawly diýip bilgiçler. Ne üçin? Haberçibis Leysan Hanowa süjetinde. Bu yıl Şoluda barlığı 33 bala gailelerge ornaştırılgan. Emne köp balalı gailelerde terbiyelenüşlerini otanalı ýetүү awır diýip bilgiçler. Çünki tuganlaryny oýarga yaramay, endi bir ýola bir neçe balany ullykka ýa-ki opekaga alyrga tilewçiler az. 8 bala bugün döwlet учрежденияларында ýaşarga mejbur. Nigizde gaileden balany wagtly şolalar, endi otanaly hukukyndan mahrum etүү iň soňky şara. Roza Gerner aýtýança, ondalar sany ýyldan ýyl arta. Tüp sebep işkiçilik. Dürüst emin gaileler arasında da balany wagtly döwlet учрежденияларына ornaştırуу işraklary bar. Детского сада нет, 1,5 года исполнилось. Etik balalar bakşası yok, balaga yaş yarım tulgan. Пособие төлemi başlılar, ana işke çygarga mejbur. Yardım eterlik kişi de yok. Balany koya koyarga digen sorau kelip basa. Ana gariza yaza hem balany wagtlyça balalar yurtuna ornaştyralar. Ýullama Selametlik saklao ministrligi tarapyndan berilä. Dürüst munday işraklar köp tügül, çünki ýanylar balany kire ola almaudan korka. Iň mühimi sabu ýanyna belgilengen grafik negizinde ýürü surala. 6 aý dowamında bir tapkyrda kilişi bolmasa, bilgiçler sudga mürajaat ete ala. Döwlet tarafından soňky ýyllarda bolalar ýurtlary sanyny çeklew boýunça iş alyp barla. Hem eligi siýasat kyslarynda bu ýyl Şoludaga merhamet balalar ýurty ýapyldy. Birde 3 ýaşdan alıp 17 ýaşgacha balalar terbiýelendi. Olaryny Olabuga hem Elmet balalar ýurtlaryna alyp gitdiler. Endi merhamet gelişekde gailelerge ýardam görsetүү zägi bularak işleýjek. Birde sosial kunahana aşuda küzde tutula. Bugünkü özekni resmileştirүү boýunça iş bara. Leysan Hanowa, Aleksey Ivanov, Ýangalyklar. Окшажемде ыйланам келесі жылға. Tataristanda buýdak irleriniň sonun olalar ne üçin haberçibis bilişdi. Şallı ýeşlerin garmunda oýnarga, ýün irlerge şekşek pişirirge öğrettiler. Şekşek beýraminde Güzel Şyhapowa bolup gaýtdy. Мужской вокальный ансамбль «Антем» открывает новый творческий сезон. В составе ансамбля профессиональные музыканты с консерваторским образованием, лауреаты международных конкурсов и участники музыкальных проектов Санкт-Петербурга. 3 ноября в 18:30 органный зал. Качественное решение проблем при катаракте и глаукоме. Опытные офтальмологи. Снятие очков у детей до 1,5 диоптрий. Клиника Газизовых. 1408. С профессиональными праздниками. С Новым годом, днем рождения или свадебным торжеством. По поводу и без повода. Поздравляйте своих коллег или близких на телеканале Челны ТВ. Бегущая строка всего 160 рублей слова. 40 трансляций в день. Прием объявлений по телефону 56 15 09. Поздравить повод всегда найдется. Ну и как вам? Не надоело? И сколько еще вы будете смотреть рекламу своих конкурентов? А могли бы заказать свой ролик и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы Челны ТВ. Оперативно, качественно, профессионально. Ýangalyklarına dowam etebis.
Бүгін бүтін dünya күләмендә инсульт белән көрәш көне. Россиядә 500 мең кешегә әлеге диагноз қойылған. Элек рис төркемендә нигездә өлкән яшьтәгеләр булса, хәзер баш миендәге кан әйләнеше бозылу балалар арасында да күзәтелә. Авыру белән көрәшнең иң нәтиҗәле юлы профилактика ди табиблар. Ел сайын Чаллыда инсульт авыруыннан 3000-нан артык кеше зыян күрә. Татарстан буенча әлеге сан 2 тапкырга күбрәк. Шир беркемне дә аямый. У меня начала нога затаскивать. Минем аякларым сөрлегеп йөри башлады, шырпы-кабы кулымнан төшүен сиздем. Бернинди авырту юк исә, иптәшем мине дәваланырга җибәрде. Аяк-кулларда хәлсезлек тую, йөздә асимметрия барлыкка килү белән үк табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк ди белгечләр. Инсультны булдырмый калу, аның кичергәннән соң тернәкләндерүгә караганда күпкә җиңелрәк. И на нулевом этапе, когда пациент попадает. Пациент реанимация яки көчәйтелгән терапия бүлегенә эләгә, аннары үзәк нерв системасы бозылган авырулар өчен тернәкләндерү бүлегенә күчерелә. 3нче этап шифаханәдә амбулатор дәвалану үтү. Инсультны кисәтү максатыннан табиблар майлы һәм баллы ризыклардан баш тартырга, көненә кимендә 40 минут саф һавада йөрергә киңәш итә. Шулай ук кандагы шикәр микъдарын һәм кан басымын даими рәвештә тикшереп тору кирәк. Татарстан авылларында буйдаклар исәбен алачаклар. 18-дән алып 60 яшькә кадәрле буйдак егетләргә анкета тутырып, аларның хыял теләкләрен исәпкә алып, исемлек төзиячәкләр. Сон алу Татарстанның 14 районында башланды. Бүген белгечләр белән бергә безнең хәбәрчебез дә Тукай районы Биклән авылы өчен җан атып яшәүче патриот егетләрне барлады. Сен нишләп һаман өйләнәсең инде? Ничә яшьләр сиңа? 28 яшь. Өйләнергә вакыты җиткәч, Аллаһ Тәгаләдән вакыты җиткәч. Гаиләдә 2 егет үсәләр. Энекәш Илнурның инде 2 баласы бар. Тик менә Фәнил генә өйләнергә ашыкмый. Эшчән кыз эзлим, сыер сава белсен. Әти-әнине хөрмәт итеп яшәргә тиеш ди ул. Үзенең якын дусты зур йөк машинасы бар. Ерак юлларга йөк ташый. Һәр сорауга уялып кына төпле ныклы җавап бирә үзе. Авылда яшим, әти-әниләр белән яраткан эшем бар, Аллаһка шөкер. Машинам бар, менә гөрләп торган. Акча җыямда өйләнәм киләсе елга. Тукай районы Биклән авылында 530 хуҗалык, 1600 кеше яши. Республиканың иң зур Түбән Кама һәм Ярчаллы шәһәрләре белән чиктәш. Авылга газы, суы кертелгән, асфальт юл. Бөтен уңайлыклар бар. Шәһәр кызлары авылны үз итмәсә шәһәргә йөреп эшләргә дә мөмкин. Өйләнмәүнең сәбәбе егетләрнең үзендә дип уйларга җирлек бар. Я 44 яшь өйләнмәгән, авылда яшәйм үзем белән. Үзем генә торам. Кайчан өйләнәсең? Кирәк түгелме? Өйләнмәйм. Вакыты җитмәде. Акын җавышларга кирәк. Акчаларны икенче елда өйрәнәм. Тормыш дөнья булгач төрле сәбәпләр дә бардыр. Кемнеңдер бәлкем нигезен ташлап чыгып китәсе килми. Кемнеңдер йорт каралтысы җитмәгән. Ир кеше инде бер мәртәбәдә өйләнмәгән или ничек дип әйтим инде теге балалы хатынга өйләнә. Андый чораклар бар. Әтеге инде менә гилдә кияүгә чыкмыйча торган ханым һәм бердә өйләнмәгән әфәнде бергә кушылган андый чорак юк, күзәтелми. Өлкәннәргә килгәндә инде 50, 55, 60 яшьлекләр бар инде. Андыйлар да бар өйләнмәүчеләр. Бүгенге көндә Тукай районы буенча ел башыннан 11 никах теркәлгән. Иң өлкән яшьтә өйләнүчеләр яше 70-75. 30 яшьтән 40 яшькә кадәр өйләнмәгән егетләр саны 500-гә җыелган, ә карт кызлар 300. Тукай районында безнең өйләнмәгән татар егетләрен 30 яшьтән 40 яшькә кадәр билгеләп үтелде. Аларның өйләнмәү сәбәпләре әле билгеле түгел. Менә шул тикшерү аларны күрсәтер. Республикада буйдаклар санын алуның сәбәбе балалар туу саны кимү белән бәйле. Бу үз чиратында икътисад һәм сәясәт мәсьәләләре өчен дә кирәк. Совет чорында буйдакларга салым кертелгән иде. Алар хезмәт хакының 6%-ын дәүләт казнасына күчереп бардылар. 92 елда әлеге закон гамәлдән чыкты. Халыкта элеккеге канунны кире кайтарырга җыенмыйлар микән дигән фикерләр дә йөри. Анысын инде вакыт күрсәтер. Илсия Валиуллина, Андрей Рачиев, яңалыклар. Татар дискотекасын яратучылар өчен Отнада тагын бер ял көне өстәлде. Хәзер һәр пәнҗешәмбе күңел радиосы Open City ресторан кунакханәсендә дискотекалар оештыра. Беренчесе инде берничә сәгатьтән башлана. Күңелле кичәдә караоке уен бәйгеләр дә планлаштырылган. Чараның һәр берсе яшь эстрада йолдызлары катнашында үтә. Баршагызга Казан каласыннан кайнар якынлык сәлам. Зинирә һәм Ризат Рамазановлар бүген радиода киртәсез иртә тапшыру кунаклары иде. Күңел узырган дискотекада катнашырга чакыру алгач, озак уйлап тормадык, килергә булдык ди ирле хатынлы дуэт. Рамазановлар бу үземәгенә җыры белән барлык хит парадларның алдынгы баскычларында. Без икебез тигез яр икән.
Мен өзім Саба жігітті, Сабада туған, қасында тұрам енді. Менә Саба радиосынан тыш, енді көңіл радиосы сөйлей бит. Шунда тыңладық бірінші тапқыр, бұл радио бізге бик ошады, бик яратып тыңлайбыз. Біз бик шатбыз, шушы радиоға келгені бізге. Бик яратып тыңлайбыз. Хатта енді мен өзім Башкирия ягыннан, у яклардан да мен ишеткенім бар, яраталар, тыңлайлар. Мында Чаллыда да туганнарым бар, дусларым бар. Алар да бик мактап торалар. Бізге да ошый, бик көңелле, бик позитив радио. Кичәге халык күп җыелыр дип көтелә, тыңлаучылар арасында кызыксыну көннән-көн арта. Радио студиясы телефоны тынып тормый. Дискотека, реклама бирүчеләр өчен дә менә дигән мәйдан ди радио хезмәткәрләре. Хезмәттә генә түгел, күңел ачканда да, җыр биюдә дә бергә булырга кирәк. Шуңа күрә бөтен реклама бирүчеләребезне, партнерларыбызны, шәһәрдәшләребезне бүгенге дискотекада көтеп калабыз. Рәхим итегез, дуслар. Дискотеканы күңел радиосы диджейлары алып барачак, заманча биюләрдән тыш караоке, кызыклы уеннар, бәйгеләр оештырыла. Иганәчләр затлы бүләкләр дә әзерләгән. Кичәгә кадәр 1 сәгать вакыт халык бара, әле җитешәсез. Open City рестораны 11-нче комплекста урнашкан, очрашканчыга кадәр. Дискотекага бетәбез! Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Укучылар һәм студентларны йон үрләргә, шәк-шәк пешерергә, гармунга кушылып җырларга өйрәттеләр. Бүген Нур яшьләр үзәгендә шәк-шәк бәйрәме узды. Биредә 100-гә якын шәһәрдәшебез төрле мастер-классларда катнашты. Хәзерге заман яшьләренә йон үрләү һөнәрен белү ник кирәк һәм шәк-шәк тәмле булсын өчен камырга нәрсә салырга хәбәрчебез ачыклады. Менә шушылай иттереп аласың да, менә бу кибетне куеп, әйдә хәзер. Хәзер барлык төр җипләрдә, кибетләрдә сатыла. Шуңа күрә йон өрләүгә егет-кызлар башта сәерсенеп, әмма соңрак кызыксынып карадылар. Гармунга да кушылып җырладылар, шәк-шәк пешерү буенча мастер-класслар да карадылар. Бик ошады, үземә киләчәктә дә шәк-шәкләр татар милли халкының шәк-шәген пешерергә, иремә, балаларыма ашатырга телим. Шул бүген монда без гармунга җырладык, биедек, төрле чараларда үттек. Рәбинә Калимуллина шәк-шәк пешерү устасы, гадәттә әлеге ризыкның рецептын осталар яшерә. Бары тик бүген Рәбинә Калимуллина яшьләргә үзенең сырын шишәргә булды. Кызлар кияүгә чыкканда ашарга пешерергә белергә тиешләр. Менә әле мин ясаган вакытта 3 йомыркадан ясадым да, нәрсә салдым. Үзем белән алып килгән әйберне салдым. Кызлар сорыйлар, нәрсә салдың дип. Мәхәббәт эликсиры салдым димен. Аны беркем дә салмый, әйме? Мин 20 грамм спирт кушам. Ни өчен? Тәмле, баллы, татлы булсын өчен. Уйнап биеп, тәм-том ашап, яшьләр зур проблемаларны хәл итәргә алынган. Татар халкының матур гореф-гадәтләре аш-су аша яшьләрне милләткә якынайтырга тели оештыручылар. Яшьләр бит инде күбесе хәзер интернет заманында яшибез, алар күбрәк компьютерында утыралар, менә халкыбызның менә шундый йолаларын, һөнәрләрен онытып баралар. Аннан соң татарча аралашу, татарның мәдәниятен белү дигән нәрсәдән чиктер менә аксый башлады. Барлык мастер-классларны узгач, яшьләр шәк-шәк белән тәмләп чәй эчте. Гүзәл Шихапова, Илсия Валиуллина, Андрей Рачиев, яңалыклар. Агымдагы уку елында Чаллы мәчетләрендә 3000-гә якын кеше башлангыч дини белем ала. Бу узган ел күрсәткеченнән күбрәк. Шәкертләр арасында ир-атлар саны арта төшкән. Шулай да дин гыйлеме алуда хатын-кызлар үрнәк күрсәтә икән. Бу хакта тулырак кыйбла тапшыруыннан белә аласыз. Ул эфирга иртәгә 18 сәгать 55 минутта чыга, карамый калмагыз. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга һәм көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.